Esenlermisiz, sağlarmisiz? Мәскәүдән. Мәскәүнең йөрәгеннән дип әйтерлдем. Ләкин Мәскәүнең йөрәге ул Кызыл мәйдан. Бу урын исә, турып торыйм әле. Бу Москва-Сити, аны Мәскәүнең кайсы органы әгъзасы белән чагыштырырга белгәндә юк. Ярый, анысы мөһим түгел, иң мөһиме без менә шушы мотор җирендә бу видео төшерелә. Буа кызлары тәкъдиме буенча ВКонтакте шундый бик популяр проект бар. Менә буа кызларына һәм аларның фанатларына аерым сәлам. Һәм бу чыгарылышны без исә башлыйбыз. Дуслар, видеоны башлаганчы сезгә бик зур үтенечем бар. Менә бик зур үтенеч. Видеога лайклар куегыз, перепостлар ясагыз. Без социаль челтәрләрнең барысында да бар. Әйтче дип атала безнең проектыбыз. Сезгә бер генә төймәгә басу җитә. Минем өчен бу бик зур ярдәм булачак. Татарча контентны күбрәк булдырык сезнең ярдәм белән, дуслар. Шулай итеп көтеп калам. Без исә дәвам итик. Москва-Сити карап торышка шул кадәр заманча күренсә дә, баксаң, аңа 1090 елларда нигез салына. Төгәлрәк әйтсәк, беренче эшләр башлана 1998 елда. Ләкин билгеле акча белән проблемалар килеп чыга. Әле бер туктала, әле яңадан торгызыла бу эш. Ләкин ныклап керешәләр 2003 елда. Монда хәзер 2000ләп төрле дәрәҗәдәге компанияларның офислары урнашкан, зурларыннан исә Сбербанк, менә Сбербанкның менә күрсәтик, менә ул үзенә хәтта аерым бер манара, бер небоскреб башня төзеп ята. Булганнарында исә ВТБның бар, Норникель һәм башка зур гына компанияларның офислары. Менә бу заманча җирлек барлыкка килгән вакытта тирә-якта гел хрущевкалар гына иде. Хрущевкалар, тагын тузган тураклар һәм интернетта шундый бер чагыштыруга тап булдым. Бу Москва-Ситине вставная челюсть шикелле, ягъни тирә-якта гел искелек, менә синең күз алдында шүлдәге шикелле оазис барлыкка килә. Бераз шундый сәйрәк күренеш булган. Минем Москва-Сити тирәсендә берничә тапкыр гына булганы бардыр, менә шушы 3 елда яшәү дәверендә Мәскәүдә. Анысы да әле якыннар килгәндә, кунаклар килгәндә аларга күрсәтер өчен шушы җирлекне һәм минем телефонда калган бер видео, анысын мин төшереп алган идем бу елның май ахырларында. Менә аны хәзер карап китик. Татарча распаковка дигән проектны башлаган идем. Аның беренче чыгарылышына анонсны нәкъ менә Москва-Сити йортлары арасында йөреп төшергән идем. Әйдәгез, аны да шулай бергәләп карап китик. Тәүге тапкыр үзебезнеңчә татарча распаковка. Аларның нәрсә икәнен мин беләм, ләкин Лилия белми. Вай, үләрсең. Milli товарлар барысы да бер урында. 37 яшьтә дә шундый аюга карап, ой дип торып була икән ая. Көтелмәгән. Матурда. Безнең аяның исеме Габбас. Габбас. Сәердә. Сильно совершенно бетте, что ли? Специально, что ли, ты делаешь такие вещи? Күңел җылысы белән эшләнгән товарларны теләсә кайсы вакытта, теләсә кайда тотып алып, сине өнә күзе аша үткәрәбез. Керегез, карагыз, язылыгыз. Шуны иртә була уятасы түгел, әлбәттә. Иң шәп товарларны уйнатабыз. Һәм акча өләшәбез. Менә ул конверт, içində акчасы да бар. Бик тиздән. Нәрсәдән башлангансың Москва-Сити? Әйдәгез аның чишмә башы турында сөйләшеп алыйк. Мин монда юкка гына басып тормыйм. Менә минем артымда сузылган күпер Багратион күпере дип атала. Ул төзелә 1997 елда. Москва-Ситиның беренче башнясы, алар барлыгы монда 20дән күбрәк. Шушы, ул атала башня 2000 башня 2000 салына башлый 1998 елда һәм ачыла 2001 елда. Багратион күпере ачылганнан соң, аның янында выставочная метро станциясы ачалар. Ягъни шушы башняда эшләүче кешеләр метродан чыгалар һәм менә мондый каплаулы җылы күпер аша үтеп эшкә керәләр. Хәтерлисезме, шундый бер популяр сериал бар иде, "Не родись красивой", һәм анда уйлап табылган Зималета фирмасы була. Һәм
шул сериалның кадрларына сез танып алырга, ну, бәлки хәтерлисездер ул сериалга ничә бер 15-20 ел бартыр инде. Нәкъ менә шушы бинада урнашкан була һәм әлеге кадрларны мин интернетта таптым, аларны сезгә дә күрсәтеп алам. Хәзер дуслар, Москва-реканың уң як ярыннан күчәбез аның сул як ярына. Москва-реканың бер ярыннан икенчесенә эләгер өчен Багратион күпере аша үтәсе. Гап-гади генә кеше булып чыкмады ул. Эше тулы хикмәт, мин сиңа әйтим. Багратион күперенең ише шулайрак. Ул үзенә аерым бер торговый центр шикелле. Монда шулай хәләлне выпискада язылган монда. Монда нәрсә генә юк. Ну шулай колхознарак кыяфәт тә бар монда. Белмим. Нәрсәне кертеп тутырганнар. Ну, гел ашау өстенә ашау монда. Москва-Сити башняларына кертсәң шул хәл. Ну барбыр. Вакыт иртә әле шуңа күрә. Иртә дип сәгать ничә вакыт? Иртә түгел икән әле. 12 ярты. Ну кеше әле күп түгел. Дәвам итәбез сәяхәтебезне минем яраткан башнидан. Менә ул минем артымда атала эволюция дип. Ул эшләнгән ДНК рәвешендә. Ләкин башлыча ул менә шулай бөтерелгән рәвешле ДНК дип уйланылмаган, кәләш белән кияүнең бию рәвешен чагылдырырга тиеш булган. Ләкин ни өчен бу уйдан кире кайтканнар дисезме? Гомумән, Москва-Сити төзелә башлаган вакытта монда социаль объектлар булуны күздә тотылган. Монда Мәскәү шәһәренең хакимияте урнашкан булырга тиеш. Менә бу башнида исә ЗАГС. Шуңа күрә кәләш белән кияү мотивы сайланылган. Күрәсең, Москва-Ситига акча төзүгә акча керткән эшкуарлар баш тартканнар. Ни өчен? Чөнки социал кул акча китерми. Менә коммерция нигезендә эшләнгән һәм эшкә җигелгән объектлар алар күбрәк акча китерә. Һәм шуңа күрә әйтәм бит, монда бернинди ЗАГС булмаячак дигәннәр һәм тапшырганнар башка төрле менә акча китерә торган максатларда. Алган аны, әнә күрәсезме, язуыда бар Транснефть дигән компания 2015 елда корылма үзе дә нәкъ менә 15 елда төзелгән һәм аның биеклеге 55 катлы йортка тиң. Инде әйткән идем, Москва-Сити тирәсендә урнашкан барлыгы 20 небоскреб, татарча санын ничек күктерәү ялгышмасам, һәм башкаларыннан аерылып тора әнә алтын белән йөгертелгән алтын төсендәге башня. Аның атамасы Меркурий. Ул төзелә 2007 елдан 2013 елга кадәр һәм 2014 елга кадәр ул Европадагы иң биек манара булып санала. Аның менә булай алтын белән тышлануы саклы икән корылманы һәм шушы корылма эчендә, ягъни фатирларда яшәүче кешеләрне кояшның нурларыннан артык җылынуыннан. Менә шундыйрак хикмәтле башня икән ул. Һәм тагын бер үзенчәлеге күреп торасызмы? Анда медиа фасад һәм бу шулай ук әйтүләр буенча Россиядә һәм Европада иң зур менә күк тирәүдә урнашкан медиа фасадларның берсе, аның зурлыгы тиңләшә зур булмаган футбол кыры белән. Менә Москва-Сити турында сөйлим дә сөйлимме, монда гел яхшы гына дип уйлыйсыз, әйме? Ләкин монда яшәүнең үзенең минуслары бар. Әгәр сезнең кичкенә балагыз бар икән, сез коляска итеп барасыз икән, ну менә монда барырга ул кадәр урын да юк. Яшеллек монда бик аз. Тирәктә бөтен җирдә машина йөреп тора. Дигәндә МЦД, монда метро, һәм гомумән кеше монда бик күп рәхәтләнеп тынлыкка күбелеп ял итеп булмаячак. Бу бер минус. Икенче, никадәр бай яшәсәгез дә, кайнар суыгызны монда сезнең барыбер үзәчәкләр, ул инде профилактика рәвешендә эшләнелә бит инде ел сайын, һәм тагын бик зур минус ул лифтлар. Менә Мәскәүдә әйтәләр бит инде төп бәла ул пробкалар, ләкин юлда гына түгел, нәкъ менә лифтлар белән бәйле. Чөнки бу башнида
яшәүчеләр белән бергә офиста эшләүчеләр дә бар бит. Әйтик, менә бу башниның бөтенләй менә күпмедер өлеше бит аның торговый центрларга бирелгән. Күпмедер өлешләрендә төрле компанияларның офислары урнашкан. Ә калган югарырак катында кешеләр яши. Ә лифт барысы өчен бер бит. Шуңа күрә сиңа әйтик, беренче каттан, ну әйтик, менә бу эволюция башнисының 55нче катына барырга кирәк икән. Һәм кеше бик күп икән. Менә үзе күз алдына китерәсезме? Кат-кат, һәр катта туктый торган булса, кешегә ничек менеп җитәргә кирәк. Менә шундый проблема белән очрашалар икән монда яшәүчеләр. Ну, әгәр дә сезнең акчагыз бар икән һәм сезнең монда яшәп карыйсыгыз килә икән, монда хәтта монда бит әле хостеллар да бар, монда бар, шулай апартаменты. Әгәр дә матур Мәскәү тормышын тоеп каласыгыз килә икән, һәм менә шулай бер генә суткага, бер генә тәүлеккә арендага алып торып була. Мин бит әле бер ай элек кенә Мәскәүдәге роботлар турында төшергән идем репортаж. Шулай ук монда килгән идем Москва-Ситига һәм әйдә шушы репортаждан үзекне карап китик, чөнки аны карамаучылар да бардыр арагызда. Мин роботларның нәкъ оясына килеп эләктем. Тирә-якта Москва-Сити башнялары һәм монда Яндекс.Лавканың роботлары. Игътибар итегез, аларның менә күрсәтик, барлыгы 6 тәгәрмәче бар. Менә 1, 2, 3 теге якта да аларның шулай ук 3 тәгәрмәче бар. Алар 20 килограммга кадәр йөкләрне ташырга мөмкин. 20 килограммның азмы күпме икәнен чамалау өчен бер мисал китерәм. Әйтик, робот бер баруда 6 зур пицца һәм 2 литрлы 4 шешәне бер юлы күтәреп бара ала. Барлыгы 2019 елдан бирле алар эшлиләр һәм бернинди хилафлык килгәне юк дип ышандыра белгечләр. Бу роботлар, аларны уйлап табучы кешеләр әйтүенчә, аларның табигатьнең бернинди бәла казасыннан да курыкмыйлар. Яңгыр яусынмы ул, кар яусынмы ул, аларга бернинди дә куркыныч түгел. Ләкин шул вакытта социаль челтәрләрдә төрле кадрлар бар. Кай вакыт менә яңгыр түгел, кай вакыт ишеп яуганда, менә карагыз әле, менә аны күрсәтик. Менә монысы кузгалды. Бу робот менә аның һәр яклап күзләре бар. Робот барганда, аның кая барганы бөтен нәрсәсе языла һәм махсус операторлар аларны күзәтеп баралар. Ягъни робот менә барган чакта бөтен тирә-ягы видеозапись рәвешендә языла. Һәм әгәр дә нинди дә булса кыенлык килеп чыга икән, ну кем белә дөнья хәлен белеп булмый, бу робот хәбәр бирә икән үзәккә. Һәм ул үзәктә оператор ниндирәк бәла казага караган ачыклый һәм шунда ук үзенә күрә бер чара күрә. Мондый әкәмәтләрне Татарстанда да очратып була. Иннополис шәһәрендә. Аннан кала Санкт-Петербург, Сочидагы Красная Поляна белән Роза Хутор курортында, Мәскәүдә чагыштырмача кичкенә территорияда җилдерәләр. Менә кайда? Тверь, Пресня, Ломоносов районнарында, аэропорт, андый атамалы урында бар Мәскәү үзәгендә, Фили Давыдкова, Парло атама бу, Раменки, Тропарева, Хамовники һәм Ситида. Мин исә Сити дигәнендә булдым. Имеркәй роботны ягымлы итеп шулай атарга булдым әле. Заказны уртача 11 минутта илтеп җиткерә. Мәскәүдә алар 100дән артык. Бу елда аларның саны 2 тапкырга артырга тиеш. Әнә менә бу робот кузгалып китте, күрәсез, әйме? Менә ул шулай әйләнеп йөри. Бик каты чаба, шундый зур тизлек белән. Менә хәзер мин дә аның артыннан чабам. Менә тагын берсе ашыга каядыр чабам, каядыр дип инде заказ ясалган. Ну, малай, мин бу кадәр җитез һәм өлгер дип уйламаган идем аларны. Хәзер эксперимент рәвешендә мин дә заказ биреп карыйм, күрсәтәм, ничегрәк заказ бирәләр һәм ничегрәк ул заказны роботның эченнән чыгаралар. Менә тагын берсе килә. Хәзер әйдәгез сез аны бергә каршы алыйк. Менә күзләрен ялтыратып чаба да чаба. Менә анда бер машина үтте. Менә ул. Сәлам, дускай. Кызык булар. Менә узакламай әйтәм бит. Ушып та йөри башларлар әле булар. Москва-Ситиның бер башнысына кердем, заказ бирдем. Менә хәзер әнә теге ишекләр янына, вход янына китерергә тиешләр. Ярты сәгатьтән җыябыз дигән хәбәр килде. Менә карап карарбыз.
вакытка сыйышырлармы һәм роботны бергәләшеп чыгып каршы алып ишеннән заказны чыгарырбыз. Заказ бирү өчен беренчедән телефонга Яндекс кушымтасын йөкләп куябыз. Икенчедән, күңелгә хуш килгән ресторан, кафе, кибетне сайлыйбыз. Өченче эш итеп, ашыйсы һәм заказ ясыйсы ризыкны барлап куябыз. Мин исә чебурек, шоколадтан ясалган колбаса, итле пәрәмәч һәм хачапурины үз иттем. Дөньядагы иң сәламәт ашау диярсең, малай. Шаярту булды бу, әлбәттә. Акчаны карта аша түләп куясың да, кайсы адрес буенча китерәсен кушымтада күрсәтеп, роботның килгәнен көтәсең. Кушымтада сайлау мөмкинлеге дә бар. Товарды кем китерүен телисең? Кешеме, әллә роботмы? Кем китерсә дә, түләү ягыннан аерма юк. Монда балачага минем чит телдә сөйләшкәнемне ишетеп алды да, сез нинди телдә сөйләшәсез ди, инглизчәме? Мин әйтәм, юк, инглизчә түгел. Мин әйтәм, минем кайда икәнлегемне беләсез бит? Әйе, Казаннан ди. Мин әйтәм, димәк нинди телдә? Бу бала әйтә, Казан телендә ди. Мин әйтәм, юк, татар телендә. Былтыр кар Мәскәүдә ишеп яуды. Хәер, Мәскәүдә генә түгел, минемчә бөтен Россиядә шундый мәхшәр булды. Шул исәптән Казанда да, менә минем туган шәһәрем Чаллыда да андый вакытта роботлар түгел, кешеләр дә карны көч-хәл йөреп хәрәкәтләнә алды. Мәскәүдә кар тозагына эләккән тимеркәйләргә ярдәм кулы сузучылар да шактый булды. Социаль челтәрләр андый видеолар белән шуплап булган. Ә монысы хәтта хитка әйләнде. Бер әби юл кичүе, ягъни зебра аша үтә. Арттан баручы роботны күреп алгач, "Әйдә, минем арттан бар" дигән мәгънәдә кул болгый. Шул чак кыенсынып кына барган робот ныклы адымнар белән теркелдәп китә. 15:39-да килергә тиеш заказ, хәзер вакыт 15 сәгать 50 минут. Хәбәр килде, сезне робот көтә дип, әйдәгез бергәләп карыйбыз. Аның шулай ук монда номеры язылган. A441, ул сезне урамда көтә дигән. Һәм монда бар махсус төймә, шушы төймәгә баскач кына робот ачыла дип язылган. Менә хәзер без излибез аны. Әнә тегендә тора. Хәзер юл аша үтәбез. Карыйбыз, безнеке микән. Менә дөрестән дә бу безнең робот булып чыкты. Менә монда карагыз. Күрсәтегез менә номерын. Номер язылган A441. Менә шушында төймә бар. Открыть крышку дип атала. Хәзер без аны ачабыз. Так. Открыть. Менә фокус-фокус. Бу ачылды. Менә хәзер аны алабыз. Карагыз, аны игътибар итегез, ичендә термосумка бар. Ягъни кайнар әйберләрне һәм салкын әйберләрне шулай ук зыян китермичә алырга була дигән сүз. Шулай дип без заказны алдык. Менә хәзер роботка без кул болгыйбыз һәм хуш дип матур сүзләр белән узатып калабыз. Я хуш сабу, менә китәм инде, китәм синең зәңгәр күзләреңнән. Китәм инде бик нык яратсам да, китәм инде бик нык яратсам да. Я хуш сабу, менә Урамда гына таптанып торып булмас. Биналарның эшен карыйк, әйдәгез. Москва Сити территориясында Афимол сәүдә үзәге урнашкан. Шәһәрнең башка кибетләрендә сыман, монда да яңа елга әзерләнеп куйганнар. Чыршыда бизәлгән әнә. Эш көне һәм көн уртасы булганга халык күп түгел. Ашау тирәсендә дә җыелмаган әле кеше. Бөтен нәрсә гадәти сәүдә үзәгендәге төсле монда. Кием дә саталар, носкиның да әнә нинди генә юк. Спорт җиһазлары кибетендә бер кыз беговая дорожкада йөреп тора. Сатып алучыларның игътибарын җәлеп итәр өчен шулай эшләгәннәр. Көне буе шулай йөри микән? Күпме төлиләр икән үзенә? Менә бу уенчыкларны күрегез әле сез. Берсе 120 мең сум тора. Алтын аюлар булып чыга түгелме соң бу? Әнә теге үрдәкләрнең бәясен күргәч, ис акылың китә. 300 мең сумга ук җитә бәяләре. Кем алсын инде буларны дисезме? Саталар икән, димәк алучы бар. Мәскәүдә башы киткәнрәк байлар буарлык. Мәскәүдә мөгез чыгарырга яраталар инде. Әйтик, менә Яндекс компаниясе бармакларга массаж ясарга тәкъдим итә. Бушка булгач, ризалаштым. Смотрите, мы, получается, протягиваем руку, да? Да. Да, сюда. Там какая-то рука появляется, красного цвета. А попробуйте перевернуть ручку. Да? Сейчас да. Вот так, да. Нет. Ну ладно. Чувствуется, что женская рука массирует. Так ведь? Ну это же хорошо. Вы сами пробовали этот массаж? Нет. Боитесь? Я? Да. Просто не доходило времени.
такой стенд, вы Всё. будете уже знать. Все, спасибо вам большое, было очень приятно. Кірдім Федерация башнесіне, мұндалар екеу, Восток-Запад. Бүтін кіші шаба, мен генә әдігі аңғырайып, телеленіп берем, бір нәрсе екенін білмейші. Башқалар мұнда кішілер көресің, мұнда таныш, мен генә берем. Ақыр шекте кофе сата тұрған кішілерден сұрадым, қайда орнашқан, қай кіріп болады деге 360 панорамаға һәм туңдырма ясала тұрған жерге. Минус 2-ші қатқа төшерге дейділер. Репортажның ең тәмле өлешенә килеп җиттек. Федерация башнесының югары катында туңдырма белән шоколад җитештерәләр. Күпме телисең, шул кадәр ашыйсың. Мөгъҗизамы, хыялмы? Юк, чын барлык. Өстәвенә югары каттан Мәскәү үзәгенә хозурланырга була. Бөтен нәрсә уч төбендәге сыман. Акча түлисең дә керәсең. Шөкер, башняның югары катына башка этажларда туктамый гына алып менәләр. Билет алганда әйтеп куйдылар. Бернинди гарантия бермибез, сезнең тәрәзә аркылы манзараны күрә алуыгызга. Менә дөрестән дә мин килдем, кайбер эшләр бит инде мин узган атнада булдым Останкинода, аннан күрдем матурлыкны, ләкин шәһәрнең билгеле бер өлешен генә. Менә монда менә күрсәтелгән кайсы әйбергә нәрсә күреп булуым. Менә Красная площадь дигән, гостиница Украина. Сезнең дә күрәсегез киләме ул манзараны? Менә дөнья монда аппак. Бер нәрсә күренми. Мин әле монда берәр сәгать булырмын. Монда Шөнкәле туңдырма фабрикасы бар, монда бар шоколад фабрикасы, туңдырма Совет чорында ничегрәк булган, чит илләрдә ничек булган, барысы хакында да. Менә шулай сыйланган арада, бәлки чыннан да мондагы куе туман бераз чәчелер. Менә монда туңдырмага бәйле музей экспонатлары, алар күп түгел. Менә карагыз, монда хәтта китерелгән чит илләрдән мороженыйлары ниндирәк кыяфәттә булган. Менә монда язылган. Менә Киевтан ничегрәк булган, Ташкенттан ничегрәк булган. Менә барысы бар. Монда бик зур хезмәт башкарылган. Шуңа күрә кызык. Хәзер барыбы мине кызыксындыра туңдырманың производствосы. Ашыйсы килә бит. Тәмледән тәмле туңдырма шушында ясала. Искиткеч манзара. Бала-чага гипнозланган төсе карап торадыр моңа. Көненә 5000 туңдырма җитештерелә. Сатуга түгел, кунакларны сыйлар өчен. Мондагы производство өчен фабриканың кечерәйтелгән күчермәсе, ягъни кичкенә копиясы итеп ясалган. Монда туңдырма саны чикләнмәгән. Күпме телисең, шул кадәр аласың. Менә аның кыяфәте шундыйрак. Бик матур. Бик күзе туңдырма булса да, менә без Киевтән ала торган тамакны üşüткеч дәрәҗәдә үк түгел. Менә ул крем шикелле, менә күреп торасыз да, авызга ничек кергәнне. Тәмле. Минемчә менә чын туңдырма шундырак булырга тиеш тә. Битеп тә алмаска тиеш тамакны. Беләсең, мин бит әле Гиннес рекордлар китабына кертелгән урында да әле. Чөнки бу туңдырма һәм шоколад фабрикасын тагын соңрак күрсәтәм. Һәм менә моны ашап бетергәннән соң булар иң биек югарылыкта, иң биек ноктада җитештерелә торган туңдырма һәм шоколад фабрикасы буларак кертелгән. Аларның хәтта документлары да бар, монда алар эленгән. Хәбергә карыйбыз. Самое высокое производство мороженого в мире над уровнем земли дигән. Результат 327 метров. Самое высокое производство шоколада в мире над уровнем земли. Бер юлы менә 2 рекорд куелган. Туңдырма 2018 елда, шоколад 2019 елда. Игътибарына җәлеп итеп мондагы бер стенд язылган 1944 елда октябрьдә Черчилль килә Мәскәүгә. Кыш көне була, ул кортеж белән бара һәм килеп туктый бер светофор каршына. Һәм тәрәзә аркылы күрә, бер кеше туңдырма ашый. Һәм Черчилль аптырап китә, ничек инде мондый чатнама суыкта туңдырма ашарга була. Һәм ул үзен узата барган кешедән сорый икән. Теге кеше дөрестән дә туңдырма ашыймы әллә дип. Узата барган кеше әйтә:
Ягъни, бу галәти хәл, ул кадәр искитәрлек нәрсә юк һәм шул вакытта Черчилль әйтә, мондый көчле рухлы, хәтта шатлама суыкларда да туңдырма ашый торган халыкны җиңеп булмаячак. Бу әле 44нче ел була, ягъни җиңүгә кадәр әле 1 ел була. Туңдырма җитештерү эше 1930 елларда зур темплар белән башкарыла. Аны башында тора, бу эшнең башында нарком Анастас Микоян. Гомумән Микоян ул үзенең күп кенә хезмәтләре Аксу өлкәсендә билгеле Америкадан кайтарталар махсус җайланмалар туңдырма чыгарырга. Шунысы гаҗәп була, революция була, ачык еллар була, ләкин шуннан соң да табалар мөмкинлек туңдырманы чыгарырга һәм башка әйберләр дефицит булган чакта да туңдырманы җиңел генә алып була. Шоколадны шулар дегустацияга алырга була. Менә мондый 2 төрі. Хәзер берсен күрсәтәм. Беренчесе менә шундый галәти. Икенчесе менә драже рәвешендә. Сез күргәнсездер бит видеода анда әйләнеп тулганып тора торган бер установка бар иде. Нәрсә дип сораган идем, анда миндаль, менә моның ишендә миндаль белән шоколад бергә әйләнеп кушыла икән. Калкарым тәмле микән, тәмсез була да алмый торган иде, шоколад һәрвакыт тәмле була. Тәмсез була да алмый шоколад. Җитмәсә миндаль белән кушылгач, аны тәмсез итеп эшләү өчен кем булырга кирәктер инде. Туңдырма ашаган арада, Аллага шөкер, болытлар да, туман да таралды һәм манзараны мин сезгә күрсәтә алам. Менә бу Меркурий башнясы турында сезгә сөйләгән идем бит. Ул алтын төстә, ул әллә каян күренә, хәтта мин яши торган йортта да, мин спальникта яшим, аннан да күренә. Астан караганда менә бу видеодагы менә медиа фасад кичкенә булып күренә име? Якыннан караганда ул дөрестән дә менә мәгълүматта язылганча, интернетта язылганча футбол кыры кадәр әйләнеп тора. Нәрсә дип язылган? Бир Ж А. Җайсыз име менә шулай берәм хәрефләр белән чыкканда, бик ул бит кеше хәзер тиз карарга күнеккән, тиз укырга күнеккән. Булай һәрбер хәрефенең чыкканын көтеп торсаң, анда инде аңламыйсың да беренче хәрефеннән башлап соңгы хәрефенә барып җиткәнче нәрсә турында сүз барганын аңламыйсың да. Соңгы 3нче туңдырманы алдым. Менә кеше шул кадәр үзем турында әйтәм әле. Комсыз име? Әгәр дә түләгәнсең икән, сез бит әле суммасын белмисез. Мин монда менгәч бераз күңел төшкән иде, чөнки түләп керәсең, башта туман иде бит. Мин килеп кергән вакытта. Һәм мин әйтәм, шушы мороженое һәм шоколад ашар өчен генә килдем микән дип. Аллага шөкер, дөньялар ачылды. Белмим, минем һәм монда башка килгән кешеләрнең теләкләре күрәсең кабул булып, дөньялар әйтәм бит ачылды һәм менә шушындый матур манзарага хозурланып. Здрасте. Вот, вижу. Веселенький. Кстати, такой же медведь меня 3 года поздравлял назад на дне рождения. Да, вот он как раз таки был. Он еще и плясал под музыку. А вы умеете плясать? Спляшете? Он умеет прятаться. Прятаться? Ух ты, нифига себе. Он умеет прятать свой нос. Вот, да. Круто. Еще ворочаться. Ну все, спасибо тебе. Пока-пока. Дәрес артындагы манзарага хозурланудан, туңдырма белән шоколад ашаудан тыш та матавыклар җитәрлек монда. Әйтик, Лего музее бар. Вак детальләрдән төрле хикмәтләр җыеп ясарга була. Әле тагын акча музее дисәң хәтер калыр. Акча пычмагы дип атыйк. Монда төрле илләрнең банкноталары тәкъдим ителгән. Шул кадәр кызык, һәрберсе аерым сәнгать үрнәге төсле. Кеше сурәте төшерелгән кәгазь акча шактый. Бүтән мөмкин булган әйберләрне алып бетереп, акчам монда кергән акчамны сыгып бетереп киттем алга таба. Беләсезме, Фая? Элегез без сезнең белән хәзер очрашабыз. Әнә тегендә, әнә минем туңдырманы күрәсезме? Трамвайчик янында. Мен хәзер якынрак китерәм. Шушы трамвайчиклар янында без сезнең белән хәзер күрешәбез мизгел эчендә. Инде менә мизгел дигәндә без аста, елга трамвайлары палубасы янәшәсендә. Узган гасырның 90нчы елларына кадәр Мәскәүдә су транспорты гөрләтеп эшләгән. Әмма 90нчы елның җимергеч көче трамвайларны читләтеп узмаган. Ахыр чиктә алар бөтенләй юкка чыккан.
30 елдан соң гына, төгәлрәк әйтсәк, былтыр, ягъни 2023 елның июнь айында Мәскәү елгасында трамвайлар яңадан маршрутка чыга. Алар ел әйләнәсе йөри торган була. Җәендә, кышында. Карагыз минем артымда нинди моторлык. Мин бу башниларның içində də oldum, dışında buldum, yanında buldum, nişigirə düşürmədim. İndi mənə şuşunda rakursda hazır var, su yağından düşürülən. Mən xatırlayım, jay günlərində bu tramvayçıqlarga şirat bik zor idi. Mənə arxivli videolarda bulurğa tiyеш, internetdən izləyib tavıb күрсәтермен. Кайбер кешеләр зарланалар иде, 3-4 сәгать шират торалар иде. Өзегез күреп торасыз, менәме? Яртылаш түгел, хәтта процент бер 20-30-га гына тулган. Шуңа күрә Аллага шөкер, менә ниһаять шушы видео репортаж аркасында мин дә эләктем шушы трамвайчикка. Ялгышмасам, җәй көннәрендә аның бәясе 150 сум, ә менә кыш көннәрендә, хәзер инде кышкы график буенча алар йөриләр, тора 100 сум. Менә тройка картасы буенча кергәндә шулай видеога төшергән идем, нишләптер күрсәтелмәгән, төшерелмәгән видео. Шуңа күрә менә хәзер сөйлим нәрсәне төшереп булмаган. Трамвайчик үзе вакытында килде, 15 сәгать 1 минутта, ләкин хәзер вакыт 15 сәгать 21 минут. Һәм без менә һаман да Москва Сити тирәсендә таптанып торабыз. Белмим, сәбәбе нәрсәдәдер инде. Болай гына 20 минут утырабыз. Эшсез. Менә хәзерге менә ниһаять кузгалып киттек. 20 минут нәрсәгә тотканнардыр, анысы билгесез. Менә без хәзер үтәбез ак төстә, бәлки минут танып алучылар бардыр, бу хөкүмәт йорты. Халыкны Белый дом дип атыйлар. Хәтерләсез, 1993 елда власть бүлеше алмыйча сәясәтчеләр бәрелешләр килеп чыга һәм нәкъ менә шушы ак йорт буенча танктан аталар, аның кайбер өлешләре чәлпәрәмә килә, анда берничә кеше ялгышмасам һәлак була шушы танк атышы аркасында. Ягъни бөтен ил белән сәяси яктан идарә ителә нәкъ менә шушы җирдән, шушы ак йорттан һәм безнең милләттәшебез вице-премьер Марат Хуснуллин да шушында аның эш кабинеты урнашкан. Заманча кыяфәтле суда йөри торган бу трамвайлар үзебездә уйлап табылган. Хәтта двигательләрдә Россиядә эшләнә. Эчендә менә ниләр бар: Wi-Fi, розеткалар, бәдрәф, велосипед, самокат, коляскаларны кую урыннары. Bir юлы 35-40 кеше утырып бара ала. Трамвайның тизлеге сәгатенә 15 километр. Хәзер бармак белән федерация башнисына төртеп күрсәтәм. Туңдырма белән шоколад ашап, шушы трамвайга аннан карап утырган идем ләбаса. Юрганыңа карап аягыңны суз дигән гыйбарә бар. Ләкин Москва Сити очрагында бу бер дә алай түгел. Һәркем монда күңеленә хуш килгәнне таба ала. Ашауның да бар төрлесе, кием салынның да, башка төрле кибетләрнең дә. Һич тә булмаса, безнең кебек габгади, ике куллы, ике аяклы кешеләр уйлап тапкан матурлыкка килеп хозурланырга, илһамланырга була. Москва Сити безнең уртак байлык. Кешеләр тарафыннан башка кешеләр өчен уйлап табылган гүзәллек бу. Кайда башлаган булсак, шул җирендә тәмамлыйбыз бу чыгарылышны. Билгеле, җәй көне матурак булыр иде әлеге картина. Әйдәгез шулай дип сүз куешык. Менә ярты елдан соң безнең кайсы ай булачак? Бер апрель-май айларында нәкъ менә шушы урында һәм шушы тагында без сезнең белән күрешербез һәм карарбыз Москва Ситиның җәй көне ниндирәк манзарада икәнлеген. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт һәм әйтсәгезгә төшерәм, дуслар, зинһар өчен видео ошаса лайклар куегыз, дусларыгызга җибәрегез, перепостлар ясатыгыз. Чөнки канал үсеше өчен бу бик мөһим, татарча контент интернетта күбрәк булсын. Шулай бит? Сау булыгыз.